Hey, selam sizge dostlar. TMTV kanalında en yaşlarca tavşırı, yaşlık tavışı öz işin başladı gibere. Studiyada Şupan Dikmiva, Hem Elfir Dikmiyev. tizimsizlik bilen başlayız. Hit-parat boğaş andan düşüp kalılarda buğa, bir neşe tipte bulmay. En mühimi, keyiflerini düşürmeske. Bu atnada Gülnar Zaripova bilen savunlaşabız. Hem гадәттәгечә ona уңышлар телибез. Canlar arasında cipsilerle bir nesnede üze almışım. Birge salgası yük köprüleri yılgalıyda siz koymayın. Шәп яңалыкларыбыз да бар. Хуш киләсең премьера. Kimni qarşı alabız indi bugün? Менә әйдә бергәләп карап китик әле. Yeşerin hisler, yeşerin suyu Mina bule gitti sarı gözler To'xtadi vaqt, men tanib qoldim Meni esir etdi sehri ko'zlar Yilmayib sen qarasang Ayag'im sabiy saman Suyuni hislarimni Sezmaysan menim hamon Muhabbatimni saqlayim Yashi yuragimda sir Sening mangla kuylaring Yangi tanglarga Yaşlık tavışın avgataba devam etəbiz. Hem anda bizning İlüze Gaysina. Илүзәнең яңалыкларына килгәндә, җырчы кыз бик тырышып иҗат итә, җырлар яздыра, вокал белән шөгыльләнә. Уңышы da uzak küttürmey İlüze'nin jırı hit-paratta. Уңышлар сиңа, Илүзә, сүз сиңа. Кым каяшы дип торам, җылы наздан кире
TNTV каналында Яңа Йылдыз 3 проекты старт алды бит дуслар. Тапшыруның беренче чыгарылышларын бик тиздән телеэкраннарда күрә алачаксыз. Ә без әлегә хит-парадыбызга әйләнеп кайтабыз. Һәм чиратта Айгөл Закирҗанова. Якыннар дип аталган җырын сезгә дә тәкъдим итәбез. Игътибарларны экраннарга юнәлтик. Жеңілі юл, иңе жайылы юл, үйге елетуші юл ол. Иңе жылысы, иңе назылысы, әлні сыйпағаны құл ол. Иңе яқыны кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Иңе матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иңе яқын кешеләр бар ул, әтияне туғаннар. Иңе матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иң қадірлілер дүнияда, туған жер негіз бала. Иң матур сөз әйті Алла, бәхетлі болған ана. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иң ғазиз кіші янында, жеңілік таба көңіл. Яратқан ярың болғанда, яшәп туярлық түгел. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Біз яшәген урамынар. Ничек уйлыйсың, Илфир? Җырчылар ни өчен кызны зарыгып көтәләр? Концертлар сезоны бит инде. Концерт кына түгел, гастрольләр дә бит әле. Изидә Госманова шулай ук гастрольләрен зарыгып көтә икән. Күп калмады инде, Илзидә ханым. Әлегә сезнең клипка күз төшереп алабыз.
Тамчы тамчы яшьләр тама без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз дулкыннарда без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз дулкыннарда. Шул дулкындай дулкынланып йөрәк көтә, йөрәк тибә. Калсак та без ике ярда моңлы җырлар җанны үтә. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз тик кыямда. Диңгез яры дулкын дулкын каршы чыксаң адашырсың сөюебез чиксез дарья насыйп булса кавышырбыз без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз тик кыялда. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз тик кыялда. Егерме 5 сентябрь. Unix концертлар залы. Зур сезон ачылышында барыгызны да көтәбез. Концертлар сезонын бергәләп башлап җибәрик. Ерақларга китеп яшит торгач, әллә тормыш басамы кешене. Нинди хәлләрдә генә булсаң да, онытма туып үскән җиреңне. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз.
Yürek yılasın bir epke şiitken Yakınlarını bir payşanı yoğaltamağız Bağlar küte yoldan kuzin olmay Bolam koydur deyip dilmerip Taş beğirli bulmağı şübürük Qaytıp gittegiz indi bir görüp Tuğan yurtnuz zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yolğuz qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şiitken Yakınlarını bir payşanı yoğaltamağız Tilmirtmәгез zinhar etkilerini Tilmirtмәгез siz zinhar etkilerini Hürmet görmüşe ötkürmesinler alar Bir berilgen şuшы gaziz ömürlerini Tuğan yurtnu zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şiitken Yakınlarını bir payşanı yoğaltamağız Kliplarga kelganda eng avvalo bo'lib narsa sanal ekan bilasizmi Shopan? Так, aytib qora әле. 4 oyoqli do'stlarni tushiruv og'ir deb sanalgan bo'lkada. Әміне Оксана Мөхәммәдиева авыр дип тормаган бик матур клип төшергән. TMTV Production bilan birgalikda tushirilgan klipni sizga da taqdim etamiz. Сабырлык бил, Ходай
Август айы башланган гына кебек иде, инде икенче яртысында куып киләбез. Ярар Илфир, без артистлар август җиткәч үк көзне зарыгып көтәбез инде. Сезон башлана бит. Менә Арина Юртаева нәкъ шулай уйлый. Яңа сезонда яңа җырлар була дип тә елмайды җырчы кыз. Әлегә аның хәзерге җырын тыңлап алыр вакыт җитте. Алдагы позицияда кем икәнлеген беләсеңме, Чулпан? Әлбәттә, Гөлназ Мөхәммәдиева. Алайса тагын бер сорау бирим инде. Нинди җыр беләсеңме? Илфир, мин монда һәрбер җырны да беләм. Нинди викторина оештырасың инде син? Синең белән уйнап булмый икән инде. Барысын да беләсең. Әйдә, без Гөлназның җырын карап һәм тыңлап китик әле. Гаиләбез тату булып, җырлашып яшигәле, аңлап сизеп бер-беребезне, сорашып торыйк хәленә. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга
бейбіз таныш болсын орыннар шулай жырлап бірге отырсын біздің келген буыннар бақыты қайдан келе тамам әлі көктен сіз якыннарым болғанға жырлап яшим бақыттан бақыты қайдан келе тамам әлі көктен сіз якыннарым болғанға жырлап яшим бақыттан Ғаилә іші нурлы болса, жырлы бола табынар, жан жылысын соғытмайша тату яшик туғанар. Бақыты қайдан келе, тамам әлі көктен, сіз якыннарым болғанға, жырлап яшим бақыттан. Бақыты қайдан келе, тамам әлі көктен, сіз якыннарым болғанға, жырлап яшим бақыттан. Сіз якыннарым болғанға, жырлап яшим бақыттан. Жырлап яшим бақыттан. ТНТВ каналында Яңа Йылдыз 3 проекты старт алды бит дуслар. Тапшыруның бірінші шығарушыларын бик тиздән телеэкраннарда күрә алачаксыз.
Muhabbetin şen bulsa kırış. Absolut hitni belgiler vaqt жетті. Тик аңа хәтле барлык катнашчыларны искә төшереп алыйк. Җәй бетүнең бер генә күңелсез ягы, ул кояшның җылысы кимеүе. Кояш җылысы һәр вакыт безне җылытып торачак инде Чулпан. Шулай шул, иң мөһиме күңел кояшы балкып яктыртсын. О, син бигрәк җырлардагыча сөйләп киттең бит әле. Айгөл Шарафиева җырын тыңлаган идем. Хәзер сезгә дә тәкъдим итәм. Бергәләп карабыз. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңлемдә.
чиртмәк багылма. Нигә һаман елмаясың димә, рәхәт миңа күңелем елмая. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Көйе китеп торса күңел кыларымның, җырларымның иң моңлысын җырлыйм. Таң җилләре пышылдыйлар миңа кушылып, яңа сулыш күкрәк тутырып сулыйм. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Зәңгәр офыкларга баксаң назлы кояш, минем күңелемдә җылысы. Болытланмас күңел күгем булыр аяз, күңелем кояшы яктысы. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Үз кояшым балкый күңелемдә. Барлык җырларны тыңладык, клиплар карадык. Шулай итеп, тыныч күңел белән тапшыруга нокта куйсак та буладыр. Сезнең белән без Чулпан һәм Илфир Бикмиевлар булдык. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән, имин торыгыз.